Суайй пайгамбер алейхиссаллаллаһу алейхи ва саллям айтты: Атайту лайлата усния би ала кум тукраду шифаһум бима карида мин нар. Кука кутарган ты мин утлы қойшы белән иреннәрнең кискән кешләре янына килдем. Куллама фуридат вафд факулту. Бу иреннәр киселгән соын қабат төзеле иделәр. Ягъни иреннәрне утлы қойшы белән кисәләр. Хан кискеннан соң бу иреннәр кире үз халатына кире кайталар төсәлеп. Кайтканнан соң кире кисәләр бу иреннәрне. Хан пигамбарыбыз саласам әйтә, мин ди әйттем ди, ягъни сорадым. Я Джибрил, ман хаула? Кала хутаба у умматика аллазина якулуна ма ла яфалун ва якрауна китабаллахи ва ла яъмалуна бих. Джибрил пигамбарыбызга әйтте. Булар диде, үзе сөйләгән нәрсәләрне İslamı wuşi, Allah kitabın oqıp, onun bilen g'amallar qılmawuşi ümmətindägi vağisler. Yani bu şundı över qazaqqa болған kişiler. İrenlärin kil kisip turawlar, utlu qoyışlar bilen kimnär? Nersädär siläp özlärä. Lakin özlärä bunu işlemeñlär. Kişiga misal aytdılar, bula işlät diğinä bunu ham Allah kitabın yani Kur'an'nı oqıp Kur'an bilan amallar qiladlar. Kur'an bilan amallar qiladlar.